Синнен алган һәрбер сүземне мин күз карасы итеп саклар идем. Ул сүзләрнең затларын сайлап, дуга итеп кенә ятлар идем. Роберт Мингулинның бу шигырь юллары туган телгә булган мәхәббәтне күрсәтә. Без тел бетә дип куркабыз, ләкин бит ул бетми. Ничә гасырлар буе яшәгән телне, милләтне бер кагаз битенә кул куеп кына битереп булмый. Без бердән булырга тиеш. Балаларыбыз, якыннарыбыз, дусларыбыз белән үз телебездә сөйләшик. Урамда да татар теленә сөйләшергә уялмагыз. Безнең тел бит ул шундый матур, колакка ятышлы. Беләсезме, үтеп киткән кешеләрдән үзара татарча сөйләшкәнне ишетсәм, ул күңелемә шундый якын, май булып ята. Күбрәк русча сөйләшсәк тә, күңелебездә татар теленә карата бары бер ниндидер аңлата алмаслык мәхәббәт бар. Без телнең фанатигы түгел, җаны булырга тиеш. Теле барның иле бар.